Hayata bulmasa mikan yarlarga bedeng keveket ahol irgarga hayata bulhayav bulhanav nihaleten başa makit kasav yarrah ilgarga Ир күңелендә эярле ат булыр диләр. Борындан башкортта билдәле булуынса тарихын, шәҗәрәһен, йондызнамаһын белү мотлак ханалган. Тарихыбыз күп борынгы йортларыбызда сакланганы мәгълүм. Уларда оста йырлаучыларны олылап яраусы дигәннәр. Ушалы районының Ялсыгыл авылында яшәүче ир асылы Ишкәнә Фатхулла улы Батыршин ысын мәгънәһендә яраусы. Гайса Ахунбек зур укымышлы кеше булган инде. Минем атайым мәрхүмнең һөйләве буенча 5нче елы урыс япон һугышында катнаша, полковой мулла булып, башкорт гаскәрләрендә шайтып торган атайым. Төп сыгышы моның Шәриф авылы. Һугыштан кайткач та бул Әүш авылын охшатып, Әүш авылына килеп яшәй. Әүш күлендә 2 утрау бар, бере зур утрау диләр, бере бәләкәй утрау. Ашыл зур утрауда яшелсә үстерә бабай. И анан һоң теге кәмә менән сыгала, яшелсә өлгергәс, кәрзинкә сыгарып, һуганын, кишерен, шалкандарын килеп балаларга тараткан була инде. Бик шунан зияраттың янында, буенда инде бик күп сыер-сыгыялар эшләгән була инде. Бөтен халык аны ихтирам иткән була. И шулай ук медаль тагып кайта бит инде һугыштан. Тиф ауруы менән шул 21нче еллары булса кирәк, шул вафат булып кала инде. Хәзер менә абыстай менән икәүһен бергә йөрләгән булалар инде аны. Япон һугышында йөргән вакытында абыстай менән бер-беренә хаташа, йырдар язышып яталар инде улар бер-беренә. اشتقنا هوا منهان يالصق الدنا قراlar هوا إكا سقرام ممكن دقنا bulhawa qaytahulham maset kayahna utrahaw nakhru. Минем атайым да 16 гына яшьтә булган инде. Алтын юганагытта стражикларларды тотып алып, алтын югарга рөхсәт биргәннәр бит инде. Нигә алып китәләр Троицкига, төрмәгә апарып ябалар. Халык шул әлеңге башка кемгә мөрәҗәгать иттен. Шул Гайса Ахунга мөрәҗәгать иттеләр инде. Ахун агай, һез барып коткарышырга ярдәм итегез, зинһар. Бул бара шунда үзенең шул военный киемнәрен кия, медале була бит инде аның, медаль була анда. Медальләрен тагып, кылычтарын тагып бара шунда Троицкига барыла, шул ишан гавара инде Зайнулла агаһына. Шунда икәү һөйләшеп, андагы начальстволар монда һөйләшәләр инде. Уларның авторитет бик зур була бит инде. Шуннан төрмәгә керәләр. Даже төрмәгә кереп, ана шунда кая бер кешеләрнең инде уен шунда әйткәнне атайым шулай дип сөйләй торган инде. Кешенең уен белеп утырган ул. Кеше менә нәмә уйлай, шуны һин менә энем
ул уеңды ташла, һин менә шулай итеп уйлап утыраһың бит. Ул уйнасар, был гадәтеңде ташла дип, менә шундай нитеп, уңа уже алдан әйтеп куйган булган инде. Шунда атайымды сакырып ала шул Зайнулла ишан. Кил әле, кил бире, миңа. Яныма, энем. Атайым янына бара инде. Һин Ясыгулдың Насир карттың улы түгелме? Дип сорай. Әйе, мин Насирдың улы. Аткылла. Я, шулдыр дип торам, окшалгаһың атайыңа дип. Атайымдан 16 яшьлек егетте таный. Шунда бер һум көмеш акча бирә. Әйе. Ул акчага атайым кайткас ат сатып ала. Учалы районының Азнаш, Кушай, Шәрип авылдарын урындагы халык шаяртып АКШ дип йөрөтә. Заманында был төбәктә Зайнулла ишан, Гайса Ахун кеүек шәхестәрнең тәрбияләнүе осраклы түгел. Чөнки элек-электән монда белемгә ынтылу традициялары көчле булган. Шуныһы кызыклы. Быуат башында Әүшкүл авылында Гайса Ахун мәдрәсә тотһа, 60-нчы елларның адагында уның Фәтхулла дусының улы Ишкенә авыл советы рәисе булып сайланган дәвердә иң беренче бурысы итеп яңа мәктәп халдыра. Ишкенә агай хезмәт ветераны. 14-15 яшеннән колхозда эшләй башлап, авыл хузалыгы машиналары буенча инженер вазифаһыннан хаклы ялга сыга. Тырыш хезмәте өчен Башкортстан Верховный Советы Президиумының почет грамоталары менән бүләкләнгән. Менә бездән 20 сакрым Картбинак дигән авыл бар. Ушалы ягында, Ушалы юлының өстендә торып кала. Барымтага йөргә килгәндәр бит инде, кадактар һәр вакыт Башкортка килеп барымтага йөргәндә, килеп торгандар. Шуннан бер көне шулай кадактар барымтага киләләр, хәзер башкортлар буларга каршы сыга. Аларның йолалары эңелек батырдар менән батырдар угышарга тиеш була инде, алышарга тиеш була инде. Я кылыч белән, я көрәш белән дигән, я башка да менә шундай. Кадакты сип белән китерәләр. Баһадирде. Батырдарын. Ике яктан сип белән китерәләр. Килеп сорашкас та кадак батыры кулын нега ергә тыгып, тирәгенә кадәр, сыганагына кадәр тыгып yerdə aqtarıb alıb taşla verə indi. Hiley toğanlarına atayıb. Yer tırna indi, sılay almay. Korkutırğa, как же, что это? Бұл, біздің яқтан бұла батыр, Башқұрттың Қашқа Тәкә деген есімді. Бұл алдыра қадыр түгі өзінің батырлығын көсін көрәті бетінде қадақтыққа. Бұл, бір тұбылғы алдырта. Тұбылғыны алдыртала, соны машылайтып, ұрап, әйтіп, шул тулығынан майын сығара. Мұның да ғайрат неше өйтінді қадыр. Әйбәт бұла өйтінді. Бары бір алышырға тұру келі бұлар, алышырға дейіштер бұла. Екеуі алышып кетелер, күрәшіп кеткен уақытта қадақтың бәлуәнін, батырын Қашқа Тәкә алып бәрі-бәрі. Бәрі-бәрі екі қолында екі қабырға атырып қалады. Қадақтар ғаскәрі Оғышарға өзі бардат етелмей. Шуға айдан әлі қайталар. Ана шунан ол орын хаманда Қашқа Тәкә деген орындары алардың бар.
Шунан тагыла бер безнең менә авылның аръягында, Ялсыгыл авылының аръягында бер километр ашурак инде ер Кадак кырылган дигән ер бар. Әлеге шул барымтага килгән баландар инде киләләр. Хатын-кыздарды алып китәләр, байлыктарын, малды куып алып киткән булалар бит инде. Ашында алып барып, безнекеләр башкортлар апарып, тегендә кысрыклап апарып, ана шунда нык кыралар инде тегеләрне. Атай мархы белә торган, теге ук машакларын табыла торган итеп. Ул малай вакытында тапкан була инде. Шуннан соң, ашында кырылгандан соң гына әлеге кадактар тынычланып биллакка үтә килмәгән булалар инде. Аларда адырак акылга утырып кайтаралар инде башкортлар. Илбасарларга аяусыз башкорт яман ният белән йөрмәгәндәрне һәр вакыт ихлас күңел белән кабул иткән. Кайда гына барма, дус һич кирәк, каршы сыгып атыңны бәйләргә дип йырлап, ул Ибн Фарландың да атын бәйләгән. Гётега ла бүләк биреп киткән, Лев Толстой да һайлаган. Ишкина агай һөйләвенсә, Ялсыгыл халкы элек Уралның көнсыгыш итәгендә, иркен далаларда көн иткән. Ерләрен тартып алып казактарга биргәс, әлеге урынга килеп утыргандар. Араларыннан бик абруйлы Исергәп исемле карт авылның урынын билдәләгән. Шуга рәсми исеме Ялсыгыл булса ла, олылар авылды Исергәп дип йөртә. Ишкина агай һәм Нәркизә еңгә 47 елдан ашу бергә гомер итә. 5 балалары, 11 yeğen-yeğensәрләре һәм хатта 2 бүләсәрләре бар. Нәркизә еңгә аеруча Йомагыл ярын тыңларга ярата икән. Бәлки, йыр мөхәббәт тураһында булгангалыр. Ужай авылы егете Йомагыл Илана балык кызына кәләш алгас та эшкә кайда сыгып китә инде. Бер гомердән соң кайтка, аның кәләше уже юк. Атаһы алып кайтып китә балыкка. Шул бул төн йокысын йокламай киләләр шул кәләшенең авылына балыкка китә инде. Балыкка бардыһа, өйдә эштән элгән булалар, кертмәйләр бит моны. Теге карт бек хәллегенә кеше була инде балыктың. Шуан егет аларның ялдың ярты төбетендә бит, яртына утырып булай дип йырга бара инде. Лагнау булалава яһанадыгыз қарау лағнау булалава қаралу
tatlı yıkılarımdı kabulüp kinetip kilhedim hav yargınam hav işigin as hinetip kilhedim hav yargınam hav işigin as dep yırlayındı yigit. Hazır kız yigitke bulay dep yırlayındı. Havalap kay ıskandav qarluğa astın qanatav asava qayğastawa moynalaw heyip tagnaw heyip hinane qalğas hinallaw amangaw minelawa kemala dep yırlağas kızı açar eşikti dep qart kıskır baraydı. Ondan eşikti asıp kevdi kirteler indi. Şol bika birge olalar. Ay barıp ete aşında. Mına maşul yema oldu yer bolar. Yer qartты еңе. Yenge irite. Yürekte tüydüm. Ишкин агай атайыгыздан алдыгызды беттегиздер көперларды. Ay көп yarlarda şol atayımdan ötüp aldım indi. Qayılar şol мәҗлис вакыттарында, байрам вакыттарында йылып, мына йырлаган вакыттарында бик ихлас тыңлап ötüp ала туганным инде. Башка бабайдардан, агайлардан деген хымак. Көбөн атайымдан үйрөндүм инде, атайымдан ötüp алдым инде. Бәләкәй чактан йырга бик әвәс булдым инде мен. Безнең авылда Нур Мөхәммәд деген агай була туган. Ан Әүштә Дәрхан бабай була туган ул минем атайдан. Ул инде ул күп калый атайымдан. Нур Мөхәммәд агай бик матур уйнай туган, бик елдүү уйнай туган инде курайды. Көчлүү уйнай туган тоже. Дәрхан бабай ул бигрәк көчлүү уйнай туган. Атайым әйтә туган. Ой, Дәрхан агай уйнаһа, беймәс йөреңдән бейип китәрең дип. Абдулла агай менің екі туған агай тоже бик хайбат кына йырлай туган. Шунан Аднашта Дәүләтшә бабай була туган. Мына тагы тоже үзенең Хожай Шәриф янына сыккан Заркай дип йырлай бит инде. Менгән генә atma baylap koydum. Boya kayda arına halawa moyalgaw. Hayra balbalamau sakarma kakuk olga
atmay hav Tırhansıv bayılgav Olga atmay hav Tırhansıv bayılgav Bir yakka sığıp gittam, bir yaktan qaytam. Her vakit yırday deyri toğaynımda. Yırlay deyri toğaynımda. Mına avuş gülünün mana yağынан qayta toğanımda neyden. Laba gerek kıla yürüdüm men. Kis bulha, qaytkan vaqtta gülünün mana yağından qaytam dayındı, vay. Yırlayım. Kis tavuş bit yangırayınık. Halık, avuş halkı, o işkanını qaytar vaqtı gita, sığıp tınlay gali, dep tınlap otururlar ekan. Ey alatın qarapav, ey körengan, azamatıfav, kanatını yaylav. Azamatıfav, kanatını yaylav. Ya yaylav buyqay daranav, yamlan dergan. Şerif hakilin hav kılan baylav. Şerif hakilin hav kılan baylav. Үзегез ис белгәндә, иң беренче йырлаган Odun yurdun, osuna sığıvığız isigilde mi? Mına şol bir atayım qatqanım indi. Yırlap otura. Beni sakırıp aldı indi. Bek yaratayın ötündü. Birden bir malay. Üç kız da bir malay ötündü. Töge men adrak, töge toja bari bir köylep nötü yürgendirinde, hezgendirinde qattıra. Atayım. Meni yer gayratırga geçip gitti bol. Töge salavatты yarlap nettendi, irattendi. Ondan moment ürenip ala aldım tezgine. Şantıgı arşın ayağı qatıp yırlaylar bit ali. Şu an onun neyin tege apir hina yengem tip qurayımdı, men kakukay köyün tartayım tip. Şunu üretti. Engilek bir oturuda. Bu neçe yaşta indi? Көп bulha 3-nji klasda okugan hege 10 yaşlar dire bolgan. Aperna yenaga yav Qurayımda meni kakukayyav kayandav tartayımdav yeberna yengagayav bilekayımdav oğan havqayav bu yılapta qaytayımdav oğan havqayav bu yılapta qaytayımdav
Беренсе халык алдына чыгып йырлаган мәлегез исегездәме? 3 класста bir bayramda, әллә октябрь байрамында, әллә шул октябрь байрамы булгандыр инде. Салаватты йырланым, Буранбайды йырланым. Сәхнәдән. Сәхнәдә, уенга булды инде. Балалар уенга. Шунда мен йырланым инде. Адак халык белеп алды да, байрам сайын бер ай уен булса, сәхнәгә чыгармаенса, йырлатмаенса, мине төшермәделәр инде. Һәр вакыт йырлата торганнар. Любой диапазонда йырлай торган. Хәзер улай алып булмай. Һездә заманда 43-нчы елда мәле Булат Имашев мәшһүр безнең башкорт театр сәнгать йондыды. Булат Имашев Ушалыга килеп театр, опера театры төтергә оештырырга хыяллан йөргән чакта, һездә бәләкәй малайды күреп, һездә булачак талантты һизеп, һезне үзенә ялып итәргә, якынайтырга тырышкан мәл. Шуның турында хәтерләрегезне уртаклашагыз. Ул бигрәк хәтердә инде. Мин анда 12 яшь малай вакыт инде. Ушалы артистлары сыккаста, авылдан авылга йөреп, талантлы халыкты халык арасынан хайлап йөри торганнарны бит инде. Кем бәергә аста, кем ярга аста дип, шулай дип бер радио төгүдәре булды. Әлегә безнең халык минең йырлаганды беләләр бит инде. О, ишкенәне йырлатырга кирәк. Дип хәзер итәрләр инде, кыстырырлар инде. Саккайным ул зур кеше дип уйлагандыр инде, малай гына инде. Ул исемең нисек? Ишкенә булам. Фамилияң Батыршин. Ничә яшьтә? 12 яшьтә. Инде йырларды йырлайын кустым. Байтак йырларды беләм тим инде. Ну шулай да. Салават, Буранбай, Урал дип танып алып киттем инде. Ашкадар. Ого. Давай Буранбай йырлап карайлы. Атайымды сакырып керде, шу үскә кирип, хәзер сөйләшәләр инде булар. Атайым менән сөйләшә. Мин эндәшмәй утырам инде. Давай агай ти малайыңды без менән җибәр. Без үзебез укытабыз диләр инде булар инде. Бик бит малайыңның тавыш үсле. Bundan шундай йырсы чыгасак, үзебез укытабыз, үзебез бүтән нигә тәвәттә инде. Әйтәйин. Атайым ризаман. Әлең бердән бер малай булгасын. Мин үзем дә укытарым аны. Так бирмәне. Эх, агай. Малай да әрәм итәң һин. Шундай талант әрәм булып каласак, әрәм булып кала бит. Әйтеп, бик нитеп, әсенеп битте инде шунда. Бирмәне атайым. Я кусты, я бер агай тишке, агаем булган булдан бер җибәргән, җибәреп тә куярын ул, конечно. Әлки бердән бер малай булгас, күтәреп кенә торган. Ана үлеп 5-нче 6-нчы малай гына нитеп торып киткән бит мин, яшәп киткән дә инде. Менә үзегезнең тормышыгызда, үзегезнең гомерегездә хәзер һез бит 60 яшьтә бер гилке үткәнгә карап әйтә аласыз, уйлана аласыз. Ярсы булмаганга, артист булмаганга үкенсәгез юкмы? Үкенеп куям. Үкенәм. Күңелдә барыбер сәнгать Калды. Әгәр менә шул хәзерге вакыт, менә хәзер менә шул башкорт халык йырдарының өчен бик нык нитәләр бит инде хәзер. Халык арасына таратырга нык тырышалар бит инде.
Шул алдаррак булмаган дип хәзер әйтәм мин. Алдаррак булганда, яшьрәк вакыт булганда, бер 40 тирәһендә булган вакытта, мөгаенда бер нәмәгә барып эләгеп китәрмен бел. Дип уйлап куям үземчә. Уйлап куям. Аргы буйлап йөргән Әмдәү бер таш табып алдымда беләүгә бер таш табып алдымда беләүгә Мыңзарымды heyler inem Udem keveke bulgan dava berevga Udem keveke bulgan dava berevga Нагай бұл ерді несегірек ұтып алдығыз. Бұл бет ушал аяғында бұл ер ұсырамай дерлік. Ну мына менің ике туған ағайын да мына мәрхүм 60 елғы Абдулла деген ул ерлай туғайны аны бұрынғы башқұрт көйлерін көп біле туғайны ол вафат болып қалды. Ана бұндай не бұларын білгенде алданырақ аның көп ерларды алдырып талып қалған бұларын әлі міне ядып талып қалған бұларын кім ойлаған ұрыслашып барайнык та хуң. Яғни мына бұл ердің мисалында көрініп тұра, элек-керек дәуірді біздің ердар кеңірек таралған болған. Мына қазір генә біз өйрәнгәнбез, Аргужаны біз әйтәбез, ол Селәб өлкәһендә генә ярлана дип. Бактыһаң элек тарихи Башкортстан буйлап біздің ердар кеңірек таралып йөргән. Булгандыр инде. Мына шул Абдулла Гайымлар айтқаннан тоже. Бұрынғы башқұрт халықтың барыбер надар, не оқымаған деп айтқан баһаларда мен ана шуңа айтам бигрәкте. Хәзер бит мына ер сагаралар эт талашкан ерлайдар да. Бер моңдары юк, бер мәгънәһе юк бит менә шулай. Башкорттың ярының мәгънәһе, ние, моңы бит йөрәк бавырыңа, эч бавырыңа кирип китә бит инде ул. Һез такмактарды ерламаныгызмы? Ишкенә. Мен чокыр ерларды ерламан. Гел, одан диләр. Несе яшка тиклем одан гыдырлап була һәзеңсә? Әллә мен 67 яшьтә торам, әле ерлай алам да. Бик һәйбәт ерлаягыз. Тагы күпмегә план куягыз үзегезгә? План колайтып, план куя алаган инде юлай. Һезгә һаулык, одан гыды, одан гомерләр бу ерларга ниңгә мен бергәләп одан гомерләр яшәргә. Менә хәзер һезнең ике бүләсәр бар. Бүләсәрләрдән һуң туасардар була бит әле, туарлар. Аны инде 5нче буын китә. Туарларны күргәнһең, ишкенагай. Амин. Һезгә зур рәхмәт. Ошо моңдарыгыз өчен, халыкка ошо моңдарды хаклап иткергәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт.